Фатих Кәрим, Бездә яздыр. Бездә хәзер ямьле яздыр, иркәм. Көн кояшлы, төннәр айлыдыр. Идел буендагы бакчаларда сыерчыклар ярсып сайрыйдыр. Кошлар моңы уятадыр сине, челтәр пәрдәләрне күтәреп. Язгы таңны күзлисендер ялгыз, чәчәк аткан гөлләр үтәли. Ә биредә без фашистлар белән бугазлашкан урман-кырларда күңел өчен генә бер кош та юк язны хәтерләтеп җырларга. Дулкынланып, шаулап торган урман сынып беткән, изрәп тапталган, чәчәк үсә торган киң болыннар кеше каны белән тапланган, фашист тырнагына капкан кеше, сыкранмыйча, монда тын алмый, Янган авылларның төтеннәре язгы таңның нурын томалый. Фашист илгә үлем генә китерә. Фашизмның таңы, язы юк. Яшен уты белән күккә язып әйтәм, язы юкның яшәү хакы юк.